Хәерле кич. Нәүрүз халыкара фестивале тәмамлануга карамастан, Татар театры Казаны кайный. Бер чара икенчесен алмаштыра. 12 июньдә Караш инсценировка мәктәбе үз эшен башлап җибәрде. Мәктәпне Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры оештыра һәм яшь авторларны татар классик әдәбиятына бүгенге күзлектән яңача караш ташлап, балалар һәм яшь үсмерләр өчен татар телендә яңа драматургия әсәрләре булдырырга чакыра. Ул караш өметле. Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Менә бу инсценировка мәктәбе нәрсәдән гыйбарәт, асылы нидә? Луиза, иң беренче чиратта сезгә бирәсебез килә. Безнең бу идея инде ул берничә ел дәвамында берләнеп килә иде һәм ниһаять без аны менә быел тормышка ашыра алдык. Сәбәбе нәрсәдә бездә бит инде параллель асыл дигән бәйге бара һәм без анда Россия күләмендә җыябыз драматургия әсәрләре. Без аларны да барлап барабыз һәм дөресен генә әйткән вакытта үзебезнең милли заман драматургиясында нәкъ менә балалар, яшь үсмерләр өчен язылган югары сыйфатлы һәм актуаль заманча булган әсәрләр алар ул кадәр бик күп килмиләр. Һәм режиссерларга тәкъдим иткән вакытта да ул әсәрләрне эшләп бетерергә, аларны яңартып, яңадан режиссер тандемы белән эшләргә кирәклеге ачыклана. Һәм безнең инде репертуарда иң беренче чиратта без татар телендә уйный торган бердән-бер милли яшь тамашачы театры булгачтан, әлбәттә үзебезнең милли классиканы сәхнәгә чыгару иң беренче максатыбыз булып тора. Һәм без эзли башлыйбыз. Менә мәсәлән безнең белән бүген Айдар Әхмәдиев, аның тәҗрибәсе зур. Безнең театрда ул берничә әсәрне чыгарды һәм без менә яшьләр арасыннан яңача итеп классиканы тәкъдим итә алырдай, яза алырдай, режиссер белән эшли алырдай кешеләрне эзли башласак, алар бармак белән генә санарлык. Айдарның безгә килеп кушылуына мин бик шатман. Булат мөмкин хәзерге вакытта безнең белән эшли. Өлкәнрәк буын инде зур тәҗрибәсе булган авторлардан менә без Назифа Каримова белән хәзер Ал җилкәннәр Грин әсәре буенча премьера чыгарырга җыенабыз. Һәм без менә классика белән эшләрдә кызлар, егетләрне укытыр өчен педагог чакырдык. Анастасия Букреева, Петербург шәһәреннән драматург һәм аның нәкъ менә милли театрлар белән эшләү тәҗрибәсе бар. Аннан да бигрәк яшьләр театрлары белән. Менә хәзерге вакытта атна дәвамында интенсив курс бара. Аннан соң безнең үзебезнең драматурглар белән, ылпат драматурглар белән һәм яшь драматурглар белән лаборатория форматлары һәм очрашулар булачак. Аларның тәҗрибәсе белән уртаклашалар. Һәм инде алга таба тулы канлы инсценировка язуга керешәчәкләр. Без тәкъдим иткән исемлектән сайлап алып һәм шулай ук үзләре дә тәкъдим итәргә мөмкиннәр безнең мәктәп дәреслекләренә кергән классик әсәрләрдән. Без финалда 2 авторны сайлап алып, читкалар, укулар оештырып, инде үзебезнең театр портфеленә әйбәт бер инсценировка, 2 инсценировка булыр дип бик үмитләнәбез. Сәхнәдә күрә алачакбыз. Алла бирсә, режиссер белән, алар белән эшләргә керешәчәк әле инде язу этабында режиссер, чөнки инсценировка режиссер белән бергә эшләнмичә була алмый. Ул бит инде инсценировкага театр заказы да булырга тиеш. Нәрсә күрергә тели үзенең сәхнәсендә театр алдагы елларда дигәндә инде. Һәм киләсе бер елдан соң узган сезонга без инде насыйп булса сайлап алаларда әсәр булыр дип. Ничә катнашчы ялгышмасам 22 катнашучы безнең 22 режиссер кушылачакмы инде? Юк, 2 финалист була, 2 режиссер эшләячәк. Җәмәгать проблема нәрсәдә икән ул? Ярар, менә татарча, заманча пьесалар җитми дигән сүз бар инде ул. Гомумән очып йөри һавада, гел, ләкин яңа татар пьесасы дигән безнең бәйге бар. Ул инде үзенә күрә бер конвейер, нәрсәдә булса барыбер дә языла. Нәрсәне дә булса барыбер электрип алып, режиссерлар белән камилләштереп, ул сәхнәгә менә. Монысы аңлашылды. Яшь үсмерләр һәм балалар өчен дип әйткән вакытта, ни өчен ул өлкәгә аерым бер төрле игътибар кирәк. Хәзерге телевидениедә да күреп торасыз, теге 6+, 12+ дигән маркировкалар бар бит инде ул. Булай да язылган булган әсәрләр арасыннан менә шул 6+ дигәннәрен алып, гөр-гөри кияүләрен кире кайтарып балаларга күрсәтсәң, әзер материал белән эшләү кебек булмыймы ул? Әлфәт абый, аның балалар әдәбияты дигән вакытта нәрсә үзенчәлеген көтәбез без? Нинди кешеләр булырга тиеш ул аны язучылар? Миңа калганда менә бу мәсьәләдә иң кыен сорауларның берсе
ул яшүсмерләр, балалар һәм яшүсмерләр дигән төшенчәнең асылын аңлауда. Ягъни без бик гадиләштереп, дип әйтимме, аны мин үзем, димәк, балалар һәм яшүсмерләр турында яисә үзе дә яшүсмер булган, дип әйтим инде, кеше тарафына язылган әсәрләр дип әйтер идек без аны. Икенче яктан игътибар итегез, балалар һәм яшүсмерләр турындагы әсәр бүгенге яшьләр өчен кызыкмы ул? Бик еш кына без аны кабул итмәгәнен күрәбез. Киресенчә, шул ук вакытта зурлар өчен булган әсәрләрне яратып кабул итү үрнәкләрен дә без мисалларын күпләп китерә алыр идек. Ничек кенә булмасын, бу сорау бар, куела, һәм аны менә коллегаларым да һәрберсе аның үзенең мөнәсәбәтен белдерер. Әмма ничек кенә булса да, менә бу Караш исемле әлеге инсценировка язу мәктәбенең лабораториясының ачылуын һичшиксез хупларга кирәк. Телебезне теләмибезме, бүгенге көндә татар театры гомумән телебезне, милләтебезне саклауда иң терәк, иң мөһим баскычларның берсе булып тора, һәм театрга булган игътибар ул һәр даим булырга тиеш. Аллага шөкер, театр әһелләре берлеге дә моны игътибардан төшерми. Чынлап та менә Нәүрүз фестивален яңа гына зурлап, шатланып үткәреп җибәрдек, һәм менә яңа алда бурыч тора. Беләсезме, билгеле максат буларак, менә Луиза ханым әйтеп китте, зур изге максат, ул тормышка ашырмы юкмы, эш барышында күренер. Ләкин иманым камил, аның ул шушы театр дөньясын бер уятыр җибәрү, татар дөньясын әлеге театрга игътибарны җәлеп итү, һәм яшьләрнең туктале мин дә язып карыйм дигән теләк омтылышын үстерү ягыннан аның кирәклеге бәхәссез минемчә. Айсылу, сез китап нәшриятында балалар һәм яшүсмерләр өчен җаваплы булган бүлектә хезмәт куясыз. Менә бүген балаларыбызга, яшүсмерләребезгә нинди әсәрләр кызык? Менә сатуда булган, беренче чиратта сатыла торган китаплар нинди китаплар? Бездән башта пьесалар турында сөйлим әле. Бездән пьесалар җыентыкларын еш сорыйлар. Очрашуларга барганда да авторлар, язучыларыбыз очрашуларга барып кайткачтында безгә шалтыратып якырып әйтәләр, инде пьесалар чыгарыгыз дип. Ләкин шунысы кызык, 18нче елда мәктәп сәхнәсе өчен пьесалар чыгардык. Шул китапны 5 ел буена саттык. Бу күрсәткеч. Һәм Илгиз Зәйниевнең китабы бездә бар, шулай ук Бәби дигән китабы бар. Анда бит инде мәктәпләр өчен, балалар өчен язылган әсәрләр аның, әмма әле ул китап сатуда бар дип беләм. Мәктәп сәхнәсе өчен пьесалар китабын җыйган вакытта аны үзебезнең редакция хезмәткәре Рифат Сәлах төзеде. Хәзерге вакытта яза торган авторлардан без алдык Илгиз Зәйниев белән Раиля Мөхсинованың әсәрләрен. Калганнары бөтенесе дә элек чыккан әсәрләр булырга мөмкин, элек куелган әсәрләр булырга мөмкин, алар берсе дә яңа түгел инде. Анда Рафис Корбанның фәлән еллар элек язылган әйберсе бар, Разил Вәлиев бар, анда Галимҗан Гыйльманов бар. Булар инде сәхнәдә куелып, бер тын онытылып, аннарысын тагын кире әйләнеп кайткан әсәрләр. Айсылу, әз генә бүлдерәм, кем сорый? Мәсәлән, пьесалар кирәк, пьесалар чыгарып кем сорый? Безнең бит мәктәпләр хәзер театр фестивальләре үткәрелә. Алар һәр берсе спектакльләр куялар. Менә шулар сорыйлар. Материал юк, димәк, алар материал бармы, материал шиклеме? Менә материал шикле. Әйттем бит инде, хәзер яза торган авторлардан без 2 авторны алдык. Менә хәзер иҗат итә торганнардан, чагыштырмача яшьләрдән дип әйтергә кирәк инде. Алар да бит инде хәзер 40-ка якынлашып киләләр, яшь дип әйтеп булмый аларны. Алмаш күренми. Мәктәп труппалары ягыннан ярар теге кытлык менә шушы фестивальләр аркасында туды ди. Гомумән театрлар, менә Илфак сиңа карап сорыйм, бөтен театр өчен дә җавап бирәсең хәзер, гафу ит. Бәлкем проблема шундадыр да, театрлар миңа калса киң мәгънәдә. Алар балалар турында яңа ел каникуллары җиткәч кенә искә төшереп, менә каникул буена куярга бер нәрсә кирәк бит дип шул вакытта гына тотыналар кебек. Нәрсәдә булса эзләргә яки язырга, яки шул вакыт өчен генә. Бүтән вакытта ничектер юк ул репертуарда. Проблема шунда түгел микән? Бәлкем.
Менә бу яңа ел каникул дигәннәре ансы әлбәттә бар инде аның. Балаларны яңа елларда каникулларда ничек тә булса нинди бер мәдәни чарага чакыру. Аның өчен аерым махсус спектакльләр әзерләнә. Ләкин алар яңа елга Кыш бабай гына бәйләнгән түгел бит ул. Бар әлбәттә шәһәр күләмендә әйтик татар театрларында да театр булмаган, гомумән театр булмаган кешеләрдә, яшьләрдә җыелып матур спектакльләр куялар. Әлбәттә ешрак рус телендә чырыйлар. Ләкин алар заманча Кыш бабай белән вакытлы, сезонлы. Былай караганда әлбәттә авыр спектакльне балаларга актуаль булган спектакльләрне табу. Һаман да без барып ташабыз кәҗә белән сарыкка. Һаман да ташабыз шүрәлегә су анасына. Һаман да барып ташабыз без шул алпамша булсын, кем булсын. Менә элекеге Гафу итегез Габдулла Тукай язган чордагы әкияти персонажларга безнең бүгенге көндә әкияти персонажлар баралар. Ләкин бәлки аларга әле кадәр танылу да җитмәгәндер. Мәсәлән, күчтекле уеннар, әйтик заманча бар ул пьесалар. Алар әле сирәк, һәм аларны язучылар да сирәк. Ни өчен болай күбрәк кирәк дип, миңа калса, шул әйтәбез без бер генә театр дип, әйме, яшь тамашачы театры, Кариф театры. Ләкин аларга да бит җитми пьеса. Бүтәннәргә дә җитми пьеса. Аны языр өчен миңа калса конкуренция кирәк. Менә бик хәзер өстәп әйтәбез, менә бик мөһим бер проблеманы тартып чыгардык. Әйттек, материал җитми дип, пьесалар җитми. Әлеге лаборатория ул бит классик әсәрләргә мөрәҗәгать итәргә чакыра. Бу бөтен проблеманы хәл итмәячәк дигән сүз. Менә мин өстәп шуны да әйтәм, алайса ике мәсьәлә турында әйтеп үтәм инде. Илфакның сүзен куәтләп, чынлап та инсценировка язуны без беренче итеп куйдык, чөнки без чынлап та классиканы заманча иттереп, яңаша иттереп сәхнәгә күтәреп, яшьләрдән иҗат иттергән һәм яшьләр карашы булган рәвештә сәхнәгә куйдырасыбыз килә. Ләкин әгәр дә инде кеше менә бу атна интенсив эшендә, аннан соң онлайн дәресләр булачак, аннан соң язу этабында кеше барыбер иң беренче чиратта укырга килгәч, ул драматургия кануннары турында тыңлый. Педагог белән эшләгән вакытта ул барыбер язарга өйрәнә. Бәлки менә шушы 22 кешенең арасыннан бәлки ул бер кеше булыр, бәлки ул 2 кеше булыр. Ул аннан артык була да алмас, мөмкин бик. Һәм ул кеше инде бер драматургия белән агуланып, яхшы мәгънәсендә караган икән, аның алга таба үзенең автор пьесасын язарга бәлки теләге уяннар, бәлки аның күңелендә йөргән темалар бардыр, ул аларны нинди инструментлар, кораллар кулланып язарга икәнен генә белмидер. Һәм икенче мәсьәлә, менә без яңарак кына театрыбыз белән катнашып кайттык. Иркутск шәһәрендә узган Байкальский талисман дигән фестивальдә ул бик куәтле 10 көн дәвамында уздырылган фестиваль булды. Һәм анда 17 театр чакырылган иде. Россиянең төрле төбәкләреннән һәм иң безнең өчен кадерлесе булды. Төрки кардәшләр бик күп чакырылган иде анда. Тывалар да бар иде анда, якутлар да бар иде, Бурят театры да бар иде. Бар иде анда Братск, Кемерово өлкәләреннән килгән театрларда, Хакас театрларда һәм бөтенесе белән менә утырып сөйләшкән вакытларда түгәрәк өстәлләрдә алар барысы да шушы бер проблеманы әйтәләр. Милли телдә иҗат итә торган безнең драматургларыбыз юк. Без инсценировка ясар өчен каяндыр белгечләр чакырырга мәҗбүрбез диеп. Бу чынлап та бар. Бу мәсьәлә һәм яшь тамашачы театрлар өчен бигрәк тә актуаль. Яшь тамашачы театры турында әле алга таба сөйләшербез рекламадан соң, Әлфәт абый. Хәерле кич. Таяну нуктасы студиясында Караш инсценировкалар лабораториясы эшчәнлеге турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Инсценировканы да аңлатып китик инде. Мин үзем белгәннәрдән генә булса да, ул шәшмә әсәрне сәхнәдә куярга яраклы итеп, аны пьеса итеп үзгәртү, әзерләү, эшкәртү булып чыга инде. Монда җәмәгать без торган саен моңсулана барабыз, басылганнан басыла барабыз. Тагын да моңсуланырбыз ахырсы тел мәсьәләсенә килгән вакытта. Юрий генә кирип карап чыктым, мәсәлән, Курчак театры. Ни дисәң дә минем өчен ул әле дә ничектер менә балалар һәм яшүсмерләргә юнәлтелгән булып тоела, бик дөрес фикер булмаса да. Иң якын татар телендәге спектакль анда булачак якынча бер 4-5 көннән генә. Аннан соң тагын бер 4-5 көн русчалар бара, буратиналар, әллә кемнәр, шуннан соң тагын берәү генә күренә ул. Ни өчен шулай бара? Бу бөҗра кайчан өзелер икән ул? Татарча материал булмаган аркасында
Без русчаны куябыз, балалар шул русчага йөреп үз телләрен ишетмиләр. Балалар үз телләрен белмәгәнгә күрә тагын яңадан русчаны куярга кирәк, чөнки татарчасына йөрмәячәкләр. Лилия, ничек уйлыйсыз, моның бер ошо кырые булыр микән, юк микән? Biz bugün Kozan tiyatrları turunda gana сөйләшәбез. Бит ул татар теле дигәндә, татар Казанда гына түгел, һәм хәтта Татарстанда гына да түгел. Шуңа күрә менә бу әлеге көндә үзебез укый торган бу Караш мәктәбенең әһәмиятен мен шунда да күрәм. Менә ул Айсылу әйтеп үткән проблема буенча да бездән Караш мәктәбендә инсценировка көтәләр. Классикларның сәхнәгә куерлык иттереп гамәлгә язуны. Бит әле без пьесалар, җыентыклар турында да сүз башладык менә. Казанда сәхнәгә куелмаган әйберләр, алар мәсәлән китап форматында да балаларга бөтен дөнья буенча барып ирешә ала. Яки мәсәлән шул Чаллы, Әлмәт һәм башка шәһәр театрларында, театрларыбыз да бар бит әле безнең. Шуңа күрә без бит бу мәктәптә инсценировка буенча гына белем алмыйбыз. Без драматургияның төп фундаменталь әйберләрен, теоретик материалны үзләштерәбез. Һәм ул менә ул 22 катнашучының әлбәттә бөтенесенең дә әсәре сәхнәдә куелмаячак, бу мөмкин дә түгел. Ләкин без барыбер пьеса язарга да өйрәнеп таралабыз килеп чыга. Менә мин үзем Чаллыдан килеп укыйм бу мәктәптә. Һәм менә ул китапларның басма пьесаларның балалар өчен бик ихтияж булу балаларга. Мин бу фикер белән килешәм Айсылуның. Һәм менә бу алган белемнәрне әнә шул юнәлештә куллану мөмкинлеге турында да минем өчен бу да әһәмиятле мәсәлән. Аның спектакль форматында гына күрү түгел, китап форматында да, бәлки ул онлайн, интернетта, сайтларда, аудиозапись форматында. Составын сайлаганда да киңәйтеп сайлар. Әмма менә әлеге әңгәмәбез барбыр безне бер нәтиҗәгә дип әйтимдә китерә. Беләсезме, менә әле күпмә түгелгенә яңа татар пьесасы конкурсы тәмамланды. Әле 6 айда юк дигәндәй. Менә мин анда жюри әгъзасы буларак катнаштым, шуңа күрә һәр пьесаны укырга туры килде, Аллаһа шөкер. 62 пьеса алынган иде. Bir yıl içinde, belki 2 yıldır, demek 62 avtordan, yeyse 62 piyasa kilgen iken, bu hiç yine de az tügül. Demek biz kilip çıkabız, nersege piyasalar var, ama sıfat meselesi oksay. Yani min bugünkü söz alıp baratıran elegi mektep laboratoriyanın neticesinde de, demek sıfatka kilip çıkı meselesi. Elegi 62 piyasanın 5-6'sı mı sahneye koyulur, kübüktü olan benim üzüme. Әле анысы да режиссер алынып, билгеле бер төзәтмәләр һәм үзенең карашын автор белән бергә эшләү барышында. Калганнары бит куйла алмый. Һәрхәлдә менә бүгенге көндә мин укыганнан чыгып кына мин аны куймас идем. Сыйфат ягы аксый. Менә төп мәсьәләләрнең берсе, инде инсценировкага килгәндә мин булайрак дип уйлыйм. Беләсезме, инсценировка өчен тәкъдим ителгән проза әсәре ул инде вакыт сынавын үтеп, укучыларда кызыксыну тудырган, әйбәт бәя алган әсәрләр. Шуңа күрә классика. Шуңа күрә классика дибез. Аларны сәхнә теленә күчерү билгеле авыр эш. Монда инде менә шушы осталык кирәк. Һәм әлеге укытучы ярдәмендә шушы осталыкка ирешеп biz Әйтик Әмирхан Еннеке Аяз Гыйлаҗевларның әсәрләре менде бит сәхнәгә. Әнә шул үрнәктә Хәсән Сарьянмы анда, Мирсәй Әмирме, яисә шул Фатих Кәримме, тагын кемнәрнеңдер, яисә башка яшьрәк авторларның, шушы Лилияләрнең, башкаларның бәлки классика гына түгел бит. Һәрхәлдә инде ул газета журналда басылып чыккан, җыентыкта басылып чыккан әсәр икән, әйбәт бәя алган икән, төрле лауреат исемнәренә лаек булган икән, димәк аларны сәхнәгә менгерү көтелә дигән сүз. Мин шуны көтәм. Айдарга сүз бирәсе килә бу урында. Менә карап торышка теге драматург дип әйтерлек түгел. Шундый бик заманча карашлы һәм шәчле, гомумән дип әйтик инде, шундый безнең кунагыбыз бар бүгенге көндә. Гомергә әйтмәс идем, драматург дип мәсәлән, булай теге очрап. Без драматургларны күз алдына китерәбез бит инде, 60-ны узган мәсәлән, ни өчендер, менә шундый теге тәҗрибә туплаган дип. Бу өлкәгә кирип китү һәм бигрәк тә инде балалар, яшүсмерләр өчен материал булдыру нинди баскычлар аша узгач булды. Менә сыйфат турында әйтә Әлфәт абый. Ул сыйфат булсын өчен син менә шушы яшьтә нинди юл уздың? Ничек итеп әзерләдең үзеңне? Шуны әйтергә кирәк, инсценировка язу һәм пьеса язу алар икесе төрле әйбер әлбәттә. Һәм бик күп тәҗрибә театрда тыгыз бәйләнештә режиссер белән эшләгән, актерлар белән эшләгән вакытта барлыкка килә. Ягъни
теге элекке традиция буенча автор өстәлгә язып, куеп, пьесаны алып килсә, ул бер хәл. Ләкин инде син мәсәлән бер идея белән килеп, миңа калса менә лабораториянан бер уңай ягы шунда да, ягъни театр яңа автор белән танышып, ягъни ул авторлар инде мөгамәлә кырып, театрга, шул директорга килеп, худрук янына килеп әйтергә, менә минем шундый идеяларым бар, ләкин ничек аны сәхнәгә чыгарырга дигән фикер белән килә дә, театр кызыксына икән, алар бергә эшләп, ниндидер продукт чыгаралар. Инде гыйлем тәҗрибә гына килгәндә, гафу бергә Илфак сугына эчеп кил, азапланып торма, без туры эфирдә эшлибез, җәмәгать шуңа андый хәлләр була. Гафу һәм тәҗрибәгә килгәндә инде әлбәттә бик күп укырга кирәк, бик күп спектакльләрне карарга кирәк, пьесаларны укырга кирәк. Шулак интернетта бик күп материаллар бар, шул классик драматургия, шул мәсәлән чит илдәге Голливуд фильмнарының драматургиясендә өйрәнсәң, ул да зыянга килмәс. Интернетта шул Наталья Скороходның бик әйбәт китабы бар, инсценировка буенча менә дигән китап. Һәм инде инсценировкага килгәндә, әлбәттә, яхшы классик әсәрне дә начар инсценировка белән бозып була. Кариф театрында да начар мисалга китерәсем килми, киресенчә яхшы мисалга китерәсем килә. Кариф театрында да андый үрнәк бар, ул тапшырылган хатлар, тапшырылган хатлар әсәре буенча куелган инсценировка. Гомумән менә Кариф театрына әйләнеп кайтсак, сезнең репертуарда балалар һәм яшүсмерләр өчен куелган әсәрләр дип әйтегән димме, спектакльләр, алар күпме өлешне тәшкил итә. Чөнки алар бөтенесе дә бит яшүсмерләр өчен һәм балалар өчен түгел. Тапшырылган хатлар гына түгел, безнең инсценировка буенча куелган материаллар бик күп. Менә соңгыларыннан гына да менә бу Айдар сөйләгәчне әйтеп китәм. Соңгы чыккан әсәрләрдән генә нәкъ шул Гадел Кутуйның Рөстәм маҗараларын безнең ул күптәнге хыялыбыз иде. Аны сәхнәгә кую, аны Айдар белән Тимур Кулов дигән режиссер, алар бер-берләрен таптылар бугай, нәкъ менә безнең театр мәйданында таптылар, алар бер-берсен, без аңа бик куанабыз. Һәм аларның башка театрларда да эшләргә чакырылулары мөмкин булса, без аңа да бик куаначакбыз, чөнки без бу мәктәпне үзебезнең театр өчен генә локаль шундый сыйфатта эшлисебез килми. Әйткәнемчә, менә хәтта Саха Якутлар безнең мәсәлән ниндидер бик шәп драматург пайда булып, аларга кирәк икән, без аны да аларга милли республикаларга, төбәкләргә тәкъдим итә алсак, бик шат булыр идек алга табан. Ул бу әле быелгы гына эш түгел, моның өчен бер 2-3 мәктәп узуы һәм инде ниндидер киңрәк масштаблар алуы кирәк булачак. Безнең театрга килгән вакытта безнең яшүсмерләр һәм яшьләр өчен һәм теге семейный просмотр дип әйтәләр, гаилә белән карау, андый спектакльләребез безнең шактый җитәрлек, ныгыды. Ләкин театрның иң авырткан урыны һәм иң ихтыяҗ яшьләр театрының, балалар театрының иң ихтыяҗ зур булган өлеше ул кече яшьтәге балалар һәм урта яшьтәге мәктәп балалары. Монда маркировка белән генә дә әллә нәрсә эшләп булмый, чөнки 9-10 яшьлек бала белән 12 яшьлек бала арасында җир белән күк кадәр аерма булырга мөмкин. Ягъни 5-6 яшьлек бала килеп утырса, аның белән 10 яшьлек бала карый икән, алар шулай ук әсәрне төрлечә карыйлар. Шуңа да без бик йөз тотабыз, нәкъ менә шушы яктан репертуарны баетырга дип, без бәләкәйләр өчен быел әйтеп тә язасым килә, менә Караш инсценировка мәктәбенә бик ярдәм итте безнең телләрне һәм Татарстандагы халыкларның телләрен үстерү комиссиясе ярдәме белән эшлибез һәм алар безгә шулай ук ярдәм иттеләр. Бәләкәйләр балалар бакчаларына без бушлай йөртер өчен шундый милли форматтагы спектакль, Әлифба дигән спектакль белән. Менә кичкенәләр һәм шушы урта мәктәп яшендәге мәктәбе белән килгән балаларга күрсәтер өчен йөз тота торган әсәрләргә без бик мохтаҗ. Җәмәгать, не дисәң дә 26 минутлык тапшыру инде ул ачуым килмәгәй, без монда 8 кеше эшлибез инде. Туры эфирда барабыз. Ләкин нәрсә генә булса да, зур рәхмәт барыгызга да. Кемгә ничектер бу төпле сөйләшүдән соң әлеге минутларда без барабыз бергәләшеп, хайран, мул сулы, бик чиста сулы, шишмә башында турабыз кебек дигән хис калды. Бер үк дәвамлы булсын иде әлеге мәктәпнең эшчәнлеге.
Шуннан да Кариф театры ул һәр вакыт эзләнүдә һәм шулай булырга да тиеш кебек, чөнки яшьләр бер урында басып торырга тиеш түгел. Инсценировка мәктәбенә старт бирелде. Инде нәтиҗәләрне без алга таба күрербез дип ышанасы килә. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт.